Assalamu alaykum muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi Asr kanalында авыл андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә чиксез шатбыз. Иртә килде дип көткән яз соңга да калып бара бугай. Карлы яңгыр, салкынча һава торышы бакчада эшләргә мөмкинлек бирми. Кырга чыгып шәшә башлаганнарның да эшен туктатты. Белгечләр әйтүенчә, язгы дымның бер вакытта да артык булганы юк. Кыр эшләренә әзер булсаң, көннәр матурлануга, аны тиз арада башкарып чыгар игенчеләр. Иң мөһиме, сабырлыкны югалтмаска кирәк. Бүгенге чыгарылышта Әзерлек яхшы, эшне сменалап оештырырга бу атнада аграр министр журналистлар белән очрашты. Алар иске тракторларга жан өреп кенә калмый, хуҗалыкларның хәленә дә керә белә. Түбән әлки эшмәкәрләрнең мондый алымын без дә өйрәндек. Сыерлар, роботлар сава башлагач, сөт арткан. Ленин исемендәге хуҗалыктан безнең репортаж. Юклык заманы истәлеге. Нәгыйм Хәбибуллин чабата үрү серләре белән уртаклаша. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Игенчеләр 157 мең гектарда бөртеклеләр чәчәргә өлгерде. Бу барлык мәйданның 9% дигән сүз. Быел шикәр чыгындыру мәйданнары кими. Ул җирләргә сабан культуралары чәчеләчәк. Әлегә чәчү эшләрен тулы куәткә башкару өчен яңгырлар комачаулый. Икенчедән, 6 районда эшчеләрне үз изоляциягә җибәргәннәр. Аграр министр Мурат Җаббаров журналистлар белән очрашуда саклык чараларын күрергә, эшне туктатмаска буйырды. Эшне сменалы итеп оештыруда үз нәтиҗәсен бирәчәк. Язның бер көне елны туйдырганында истән чыгармаска кирәк. Яза кыр эшләренә тәгаенләнгән 6 миллиард сумлык субсидияның 75% аграрийларга барып ирешкән инде. Язгы кыр эшләрендә вакытында башкарырга һәм өстәмә мәшәкать тудырган коронавирустан да сакланырга кирәк. Татарстанда кыр эшләре план буенча бара. Тик Балташ, Буа, Зәй, Кукмара, Питрәш һәм Саба районнарында авыл хуҗалыгында эшләүчеләрнең бер өлеше үз изоляциягә җибәрелгән. Хәл катлауланса, аграр тармакка социаль хезмәткәрләрне дә җәлеп итәргә мөмкин. Гомумән, авыл хуҗалыгында кадрлар кытлыгы булмаска тиеш дип ышандырды министр. На официальном сайте министерства размещена актуальная Авыл хуҗалыгы министрлыгы сайтында эш кирәк кешеләр өчен мәгълүмат бастырылды. Анда 650 вакансия күрсәтелгән. Шуларга инде 500 эш сораучы табылды. Бу исемлектә агрономнар, механизаторлар гына түгел, пешекчеләр, әртеп ябыштыручылар, төрле эшләрдә эшләүчеләр дә кирәк. Елдагыча төп бурыч кыр эшләрен вакытында тәмамлау. Быел чәчүгә төньяк районнарда иртә кереште. Мәсәлән, Орча игенчеләре былтырга караганда 10 көнгә алданрак тотынган бу эшкә. Техника әзер, орлык җитәрлек, ашлама туплау дәвам итә. Пока мы на сегодняшний день накопили 55 Район хуҗалыкларында бүген гектарына 55 килограмм ашлама тупланды. Хуҗалыкларга ашлама өчен субсидиялар кайтты. Ул акчаларга да ашлама алып, аның күләмен 65 килограммга җиткерергә уйлыйбыз. Карантин дип аптырамый Орча игенчеләре. Урак вакытында кебек кырда тырышып эшләүчеләргә хакимиятның премиясын да булдырганнар. по итогам каждой недели. Районда һәрбер атнаны кыр эшләренә нәтиҗә ясала. Яхшы күрсәткечләргә ирешкән механизаторларга хакимиятның рәхмәт хатлары һәм акчалата премиялар тапшыру каралган. Мәгълүм сәбәпләр аркасында быел республикада шикәр чыгындыру мәйданнары 10 мең гектарга кимегән, әмма ул җирләр буш калмаячак. Татлы тамыр урынына сабан культуралары игеләчәк. Нарват заводы ябылды. Безнең Нарват заводына Агроинвест компаниясе һәм Татагролизинг компаниясе шикәр чыгындырын тапшыра иделәр. Завод ябылгач, безнең уякта шикәр чыгындыры бетәчәк. Безнең 2 ел тирәсе шикәрнең бәясе бик каты кимеде. Минсельхоз Россиянең рекомендациялары да безгә булды киметергә мәйданнарын дип. Язгы кыр эшләренә бюджеттан 6 миллиард сумлык субсидия каралган. Аның 75% хуҗалыкларга барып ирешкән инде. Тик проблемалы хуҗалыклар да бар. Булар Акбарс холдингына караган агрофирмалар. Апас, Доржаной, Бой якларында зур проблем булмаска тиеш дип әйтәсе килә инде. Быел аларның әзрәк активнырак кирип киттеләр. Безнең агрыз территориясе авыррак бара. Узган ел шикәр кымына бәяләр очсызланды. Бу исә шикәр заводларын кыен хәлгә куя. Мәсәлән, Буа шикәр заводының хезмәт хакына караган бурычлары бар. Мурат Җаббаров бу мәсьәләнең контрольдә булуын һәм тиз арада хәл ителәчәген белдерде. Шимал җитештерү кимесе дә республика халкы шикәрсез калмаячак. Татарстан авыл хуҗалыгы продукциясе белән җитәрлек күләмдә тәэмин ителгән. Икмәк мәсьәләсенә килгәндә, быел арышның мәйданнары арттырылачак. Димәк, он запаслары да кимемәячәк. Минсельхоз России 2 недели назад
запустил интервенционный фонд. Россиянең авыл хуҗалыгы министрлыгы интервенция фондын эшләтеп җибәрде. Кирәк булса, оннан ашлык алып була. Өстәвенә республика икмәк пешерүчеләргә игеннең 1 килосына 3 сум исәбеннән акча түләп бара. Әмнә фермердан сыйфатлы азык-төлек алып йөргән шәһәр кешесенә нишләргә? Ярминкәләр тукталды, фермерлар үз район шикләрен чыга алмый. Бу мәсьәләне дә уңай хәл итеп була, ди Марат Җаббаров. Не надо чего-то ждать, сидеть, надо обязательно организовывать доставку. Сегодня у нас... Көтеп утырырга кирәкми, китереп бирү чарасын оештырырга кирәк. Бүген зур компанияләр шундый хезмәт күрсәтә. Фермерның продукциясын алып китәләр һәм адресатларга өләшеп чыгалар. У фермеров продукцию и развозят по адресам. Әлеге һәм башка мәгълүматларны министрлыкка шалтыратып белеп булачак. Бу атнадан аграр министрлыкта кайнар линия телефоны эшли башлады. Сез экраннарда күрсәтелгән номерга шалтыратып үзегезне борчыган һәм кызыксындырган сорауларыгызны җиткерә аласыз. Язгы эшләрен тиз арада башкарып чыгу өчен техник яктан егәрле булу зарур. Яшерен батырын түгел. Хәзер хуҗалыкларда куәтле тракторларны төзәтү өчен мөмкинлекләр калмады диярлек. МТЗларга кабаттан җан өрсәләр дә КЖ-100ләргә алынырга җөрьәт итмиләр. Элеккеге сельхоз техникалары да юк инде хәзер. Түбәнәлки авылы янәшәсендәгесен 2006 елда бер туган Шәйхетдиновлар алып, куәтле тракторлар ремонтын яңартып җибәргән. Узган атнадагы эш сәфәре вакытында андагы вазгыять белән республика президенты Рөстәм Миңнеханов та танышып чыкты. Эшмәкәрләр елына 200 артык КЖ-100 маркалы тракторларга капиталь төзекләндерү үткәрә. 60 кешегә даими эш урыны булдырганнар. Инвестормы ул, гади хуҗалык яки фермермы, һәр кайсы белән аерым килешү төзелә. Бүген чыгарып түләрлек акчаң булмаса, бартер усулында тәкъдим итә егетләр. Моның асылын киләсе язмада ачыкларбыз. Хәмитов фермер хуҗалыгында гади тракторларны үзләре төзәтергә гадәтләнгәннәр. Моның өчен мөмкинлекләр җитәрлек. Запас частьләр алырга акчаң гына булсын. Вактиягы запчастьлар бөтен җирдә бар, мөмкинлек бар бит инде, хәзер бит инде заманалар шундый. Любой җирдә любой запчасть бар, үзебез ремонтлыйбыз, аларның вактиякларын үзебез ремонтлап. Но инде специалистлар кирәк булса, инде мотористлар кирәк булса, тагын мөрәҗәгать итәбез аларга, аларның специалистлары киреп, регулировкаларын ясап бирә безгә. Хуҗалыкның җирләре арта башлагач, куәтле тракторларсыз да булмый. Мәсәлән, КЖ-100 маркалыларын гади стаханәдә генә төзәтү мөмкин эш түгел. Әле ярый күршләрендә генә бер туган Шәйхетдиновларның ремонт стаханәсе бар. Анда техниканы өр-яңа итеп бирергә әзерләр. Иң мөһиме хезмәт өчен түләү тәртибе фермер өчен уңайлы. Акчаң булмаса, бөртекләтә яисә көнбагыш белән дә түли аласың. Моның өчен махсус көнбагыш майы савыт цехында булдырганнар. Шималны майга әйләндереп тә саталар. Техникалар нәрсәдән таралды дисәң, менә булышу булмаганлыктан, субсидия булмаганнан субсидия. Без инде аннары сушилка куйдык, кемнегәдер менә или коробка, или двигатель ремонтлыйбыз да, түли алмыйлар, зирналата бирәләр. Зирна һәр вакытта бит инде ул. Яңгыр вакытында сентябрьгә кала, октябрьгә кала. Сушилка куйдык, сушилка алабыз зирнал белән дә сушилкада киптеребез, үзебез аннары сдавай итәбез, булышабыз. Шундый вакытларда булды бит инде. Хәзер әле более-менее күчүдә була, акча күчкән вакыт була, күчмәгән вакыт була. Хезмәт өчен вакытында түләгәннәре әзер тракторны алып китә. Ә кемнәр түли алмый, техникалары шушында көтеп торырга мәҗбүрләр. Елына 20-шәр КЖ-100 тракторын яңартып чыгаралар бирде. Ә бит монда килгәндә күбесе аяныш хәлдә була икән. Шулай инде безгә космослар основном ремонтка дип киләләр инде без. Раманы һәр калдырып үтәбез аларны. Весь бөтен җирен, мусларын, коробкасын, моторын, кабиналарын, менә кирип торасы кабиналарын, весь. Инәсенә җибнә хәле үстеп, кирдән ясап, зингә кертәбез инде буларын. Илгиз абый сельхозтехника чорыннан бирле биредә. Хәзер эше дә җитәрлек, түләү дә яхшы ди. Техникага хәзер утырып кына йөриләр. Вакытында майларын тикшереп торсалар, ул озак хезмәт итәр иде хуҗасына. Кайчак тизлек тартмасында майлары да булмый икән. Андый хәлләр булган инде, төрле җирдә төрлечә килә, кай вакытларда кайсының май да булмый, бусларында, коробкасында да май булмаган вакытлар бар. Шундый хәлләр булган инде. Вакытында майын карарга, моторыннан, коробкасыннан үзі кайсын өрдергә кирәк вакытында, тузан дәшәдең, смен сайын өрдерсәң, аны двигатель кичәлетшә инде. Шул вакытында карасаң, суымай карасаң, җиргә инде алар ничәсендә. Двигательләр ремонты Валерий Фадеев карамагында. Бик кадерле оста дийләр аның турында. Ул үзе җыйган двигательләргә ярты ел гарантия бирәм дип елмая. Дөрес итеп кулланган очракта озак хезмәт итә бу Ярославль двигательләре. Как обычно, полгода даем гарантии. Ярты ел гарантия бирәбез. Әлегә барысы да яхшы, зарланган кеше юк. Майны, фильтрларны барысын да вакытында һәм сыйфатлыга алыштырсаң, ул озак хезмәт итәчәк.
Бер двигательгә бер атна вакыт. Валерий Форсунка аппаратларын да үзе килеп җибәрә. Тик нәҗәйге шырда ремонтка килүче тракторлар азая икән. Ә мондый кадерле белгеч осталарны читкә җибәреп булмый. Шуңа да эшмәкәр егетләр бүтән юнәлешләрендә кулланырга мәҗбүр. Безнең тракторлар беренчесе амкадурларны кыш көне юл тарта, җәй көне экскаваторлар или су кертергә, или авылларга булышырга төрле вакыт була инде. Или шул ук ремонт вакытында кыш кем кранда или погрузчикта эшләде икән, ул кыш көне ремонтта эшли инде. Түләргә кирәк, утына түләргә, газына түләргә, эшсез тормасын өчен дә ремонт белән дә кайнашабыз. Бүген авыл хуҗалыгында җитештерелгән продукцияга тотрыклы бәя булмау аграрийларны кыен хәлгә куя. Гадәттә ел башыннан чыгымнарны һәм керемнәрне исәпләп кую кирәк. Әмма алар ел ахырына кадәр үзгәреп бетә шул. Иң авыры инде аның ашлама белән горючийда тора инде. Потому что без бит инде ашлама тоже елды башында бер төрле бәя белән санап куябыз. Аннан соң икенче төрле бәя килеп чыга. ГСМга килгәндә, горючий материалына килгәндә нәкъ шулай ук инде. Стабильность, ул бәяләрдә стабильность юк бит. И безнең стабильность булмагач инде ул әйберләрдә тоже без ул әйберләрне бөтенесен планировать итеп булмый касбер әйберләрне. Ничектер рентабельныйга чыгарга дип без һәр вакытта уйлыйбыз, үзебезчә иде. Безнең бүтәнчә килеп чыга. Шуның өчен инде минем будущемдә теләк булыр иде. Без үзебезнең ала торган әйберне, үзебезнең сата торган әйберне алдан белеп эшләсәк, biz намного, наверное, алгарак китәрик. И безнең производстволарыбызда бүтән өлештә дә алга китеш күп булыр иде дип уйлыйм. Вазгыятьнең андый борылышларын Шәйхетдиновлар да яхшы аңлый. Шуңа да май сау цехын киптергечне киңәйтергә кирәк булыр диләр. Безнең менә сушилка кечкенә сушилканы зурайтырга исәп бар. Әзрәк тагы мужд май цехын тагы зурайтып була торгандыр. Менә шундый өметләр, уйлар бар инде. Сездә юк, кеше уй белән яши. Хуҗалыклар үсемлекчелектән табыш алмый түгел. Аны тагын да арттыру өчен ашламасы да, сыйфатлы орлыгы да, куәтле техникасы да кирәк. Шәйхетдиновлар кебек аграрийларны аңлап хезмәт күрсәтүчеләр дә күп булса, хуҗалыкларга тагын да җиңелрәк булыр иде. Узган тапшыруда бер сыйырдан иң күп сөт савучы Әтнә районы хакында сөйләгән идек. Тукай хуҗалыгындагы сөтчелек комплексын ничек цифрлаштырганнары исегездәдер. Бүген без Ленин исемендәге хуҗалыкның сыйыр савучы роботлары турында сөйләшербез. Моннан 10 ел элек әле мондый заманча комплекслар төзү уе булды микән хуҗалык җитәкчесенең. Ә менә сыйырларның баш санын, продукция күләмен арттырам дисәң, заманча торакларсыз максатка ирешү бик авыр булыр иде. Саву залы булган комплекслар эшнең чираттагы адымы гына булган. Хәзер аның яңа этабы, роботлар урнаштыру башланды. Бу очракта савумчылар эшсез калмасмы? Тере мал белән роботлар ничек эшли? Кыйммәтле җиһазлар үзен аклармы? Ленин исемендәге хуҗалыкның яңа комплексында без әнә шул сорауларга җавап бирербез. Яңа сөтчелек комплексының 480 баш сыйырга исәпләнгән беренче торагы әзер. Гади фермалардан сайлап бирергә китерелгән сыйырлар яңа мөхиткә йәләнеп тә беткән инде. Әле монда кергәнгә 20 генә көн, bir-iki көндә әзрәк кенә сыйырлар үзләрен сизелә инде, уңайсызлыклары бар. Bir-iki көндән соң ияләшеп китә һәм кергәчнән 4-5 көндән соң һәрбер сыйыр уртача кайсы 3 литр, кайсы 5 литр шул ук ашау белән сөтләрен арттыруга баралар һәм инде ияләнәләр, җайлы бара, җайлашалар безгә. Әлеге торакта сыйырларны 6 робот сава. Алар белән компьютер идарә итә. Алар сыйырларны вакыты җиткәч кенә кертә. Саву технологиясенең бөтен таләпләрен җиренә җиткереп үти. Күп сөт бирүче сыйырларны гына түгел, буазларын да тиешле таләпләргә җиткереп сава. Аларның сәламәтлекләрен дә контрольдә тота. Кичә генә тагын калган 2 роботны җибәрдек. Без әлегә хәтле 4 робот белән генә эшләдек инде. Шунда менә 84 башны аерып, алар инде бузаулап алдында, аларның азыкларын килеп мини туклылык иттереп инде ашатасы була, аларны бузаулар алдыннан симертмичә, нитмичә, шуңа күрә икенче роботны җибәреп, шул 84 башны шул 2 роботка җыябыз инде, җыйдык, топладык. Биредәге роботларны сыйыр савучы дип кенә атау дөрес тә булмас. Көтү белән идарә итүчеләр диләр аларны. Чөнки сыйыр турындагы бөтен мәгълүматны белеп торалар. Хәтта савылган сөтнең сыйфатын билгеләү программасы да куелган үзләренә. Жир, белок, карый ул менә безгә анда ацидоз, кетоз, сыерның сәламәтлеге ул бик мөһим фактор инде, күрсәткеч, аларны күрсәтеп тора. Шуннан жвачкаларын саны шул сразу авырлыгын тикшереп, или артып китсә, кимесә тоже безнең компьютерга сигнал бирә, шул сыер шулай иткән дип. Мөмкинчелекләре күп инде. Менә безнең
Радиония отделениесі бар инде, аларга тагын біз роботларда каралган сыйык энергетиклар бере торган функциялар да бар инде. Әгәр сауларга кергән сыер теләккә килгән икән, робот аны төп көтүлеккә чыгармый, аерым мәйданчыкка аерып чыгара һәм шунда ук ясалма орлыкландыру технологының телефонына хәбәр итә. Ашатуга килгәндә гади фермадагы кебек азык баланслана. Бары саулган вакытта компьютер аның сөт бирүенә карап комби азыкның күләмен көйли. Шуңа да монда китерелгән сыерлар сөт бирүне арттырган икән, аптырыйсы юк. Менә бу роботизированный дойкага аңа әлбәттә инде тагы да җилем формаларының камил булуы кирәк, имчәкләрнең дөрес булуы кирәк. Монда генетика белән тагы да яхшырак эшләргә кирәк. Безнең алдагы эшләүләр менә монда да хәзер менә әлегесен үзебезнең сыерлар белән тутыра алдык. Алар роботизированный дойкага полностью монда кергән сыерлар соответствует итә. Аны специалистлар барлап, үзебезнекеләр арасында сайлап алдык. Дөрестән дә менә без бу комплекска монысына инде 230 миллионлык булды бу. Бер тиендә кредит алмыйча үзебезнең хәл белән башкарып чыктык һәм икенче комплекс төзергә дә безнең кредитсыз икенче ярты ягын төзергә дә мөмкинлегебез бар дип исәплибез. Бу комплексны киләчәккә бер адым дияргә кирәктер. Илгиз әфәнде моңа алданрак тотынырга кирәк булган икән ди. Эшне күпме генә җиңеләйтсәң дә бүген терлекчелеккә эшкә килергә атлыгып торучылар юк. Икенчедән, баш санны, сөтне арттыру максатына ирешү юлы да бу. Әлбәттә, бер сыердан 15-16 килограмм сөт сауганда мондый комплекска ихтыяҗ юк. 31 литр яки оннан да күбрәк савым дисәң, шунсыз булмый. Бүген биредә уртача савым 31 литр. Сөткә бәяләр түбән төшмәсә, чыгымнарны каплау озак көттермәс ди хуҗалар. Һәр литр сөттән 8-10 сум табыш кергәндә моңа ышаныч бар әлбәттә. Элек 15 ел белән чагыштырган вакытта безнең бу технологияларны без барып, карап, өйрәнеп кайта торган идек чит илләрдән генә. Шуңа күрә хәзер безгә әйтергә кирәк, республика күләмендә мондый алдынгы хуҗалыклар булганда безнең сөт җитештерүче хуҗалыкларны китереп, монда өйрәтү, монда күрсәтү, бу алымнарны аларда кулланып, киләчәктә сөт җитештерүне жаңадан да арттырырбыз дип уйлыйбыз. Билгеле, роботларның эшчәнлеген карап күзәтеп тору зарур. Булар 3 сменага бүленеп эшләүче 7 егет, 4се Казанда укып кайткан, 3се райондагы авыл хуҗалыгы техникумында белем алган. Яшьләр эш тәртибенә тиз төшенгән. Җитәкчеләре башта курыккан идек, хәзер алар кызыксынып хезмәт куя дип куанычын яшермәде. Аларның шартлары да бәрабер җиңелчәрәк һәм кызыклы творческий эш бу. Менә бөтен сыерның сөт бирүнең динамикасыннан башлап, күпме вакыт промежуток арасында бирә, менә кызыксынып күңелен биреп эшләр. Менә алар 6сы да яшь җегетләр, алар 6сы яшь кешеләр, ну аның ничәселәр семьялы, 6сы да яшь җегетләр, аларга да эштә Алла салларса уңай булыр дип өметләнәбез иншалла. Нигәдер ул чорны чабаталы тормыш дияргә гадәтләнгәннәр. Дөрес, чабата татарның милли аяк киемедә горурлыгы да түгел. Юклык хәерчелек заманы истәлеге ул. Ягъни тарихның бер чагылышы. Соңгы вакытта әнә шундый тарихи әйберләргә кызыксыну артты. Авыл хуҗалыгындагы эш кораллары дисеңме, көн күреш кирәк яраклары, кием салым. Шул ук чабатаны гына алыйк. Ул бүген аерым бию башкарганда, тарихи спектакльләрне сәхнәгә куйганда кулланыла. Музейларда исә кадерле экспонат. Хәзер инде чабата уручы осталарны да эзләп табам диме. Шулай да Балык Бистәсе районының Яңасала авылында гомер итүче Нәгыйм Хәбибуллин балачакта өйрәнгән шөгылен бүген дә ташламый әле. Нәгыйм абый күп төрле һөнәр иясе, балта остасы, кәрҗин, шитән уру белән дә мавыга. Бүген безнең максат тарих битләрендә урын алган чабатаны уру мизгелләрен сезгә дә күрсәтү. Хәбәрчебез Гүзәл Хөсәйнова бу эшнең нечкәлекләренә төшенеп кайтты. 10 яшьтә әниләр белән 5 ай үрдәк без аны, әни өйрәтте безгә, әни беләдер. Әтигә килгән чук белгән булган инде булган. Әти сугышка киткәч, тотындым инде мин бөтен эшкә. Улым алайым семьяда. Сугышка кадәр дә аннан соңгы елларда да чабата күпчелек авыл халкының бердән-бер аяк киеме булган. Кемдер аны сатып акча эшләү өчен үрсә, 6 балалы Хәбибуллиннар гаиләсе үзләренә дә көч хәл үреп өлгергән. Җитмәсә юкадан эшләнгән аяк киеме бик тиз туза да икән. Уфалла чанасы белән кырык вакка, кырык нигә менәдер. Менә 2 тапкыр менгәч тишеләдер менә бу. Тункар каташы. Зәйтүне ашалмый ул, конечно, тункар бит. Ашый. Менә тишеләдер, дә бу тишеләр бит инде. Бу чишәнә. Аны җамап киядер, бу җамыйдыр.
Кышны, җәйне, язгы көзге пычракны да шул чабатаны киеп уздырганнар. Астына такта куеп ныгытсаң, анысы күтәртмәле чабата дип атала. Хуҗасына озаграк хезмәт итә иде дип искә ала Нәгыйм абый. Сугыш башлангач 6 балалы гаиләдә барлык авыр эшләр 10 яшьлек малай җилкәсенә кала. Аның өчен сынаулар шул вакытта башлана да инде. Мен тырыштым бит, сыер асырадык. Армияга киткәндә сатып киттем сыерны. Асырый алмыйбыз дигән илер. Нәгыйм абый барлык чордашлары кебек авыр хезмәт белән тәрбияләнгән, әмма яшьлек үзенекен итә. Күңел ачарга, шаярырга да вакыт табыла. Сәгать 12-ләрдә кич утырып кайтадыр, ягъни ул вакытта инде җегет булып киләдер инде дип әйтимме. Сәгать 3-тә 4-тә торып китәргә кирәктегендә. Менә шул ни белән шул җокы белән җөреп кайтабыз. Армия сафларына алынып диңгез пехотасына эләгә егет. Башкалар кебек 3 ел гына түгел, 4 ел хезмәт итә. Авылга кайту белән машина бирәләр үзенә. Аннан тешмичкә ягып, мәктәпне җылтырга да өлгерә. Чабата үреп кигән чаклар күптән онытылгач, юкә аяк киеменә тагын сорау артты дип искә ала оста. Безнең авылныкы капытыда. Ана шул чабата ясый беләсеңме диде дә, менә шул арада шуннан китте инде ул. Аны бик күп менә хәзер дә сорыйлар әле. Инде хәзер ясарга бик ясыйтым килми. Шушылар Мәскәүдән кайтар. Безнең кимибез не хәзер инде. Нәгыйм абыйның хатыны Гадилә апа инде 65 ел тыңгысыз иренең ярдәмчесе һәм киңәшчесе булып яши. Бергә яңа йорт җиткезеп, шунда 4 бала тәрбияләп үстергәннәр. Бәгәйбәт, гәрҗиңел. Гомер буе җиңел булды. Бәхетле хатын дип саныйсызмы үзегезне? Аллаһка шөкер, Аллаһка шөкер, Аллаһка шөкер. Бересе аптырамадым. Вакытында кайтырый барыбер. Үзең дә аптыратмадың бит. Үзең дә аптыратмадың, бил сапитлар күтәреп кайтып бирдең бит. Әлеге армынап кайтып бирде. Бүген алар бәхетле картлык кичерә. Хәзер инде балалары төзегән йортта улының гаиләсе белән бергә яшиләр. Нәгыйм абый һаман шул чабата үрү белән мәшгуль. Кирәге чыгармы, юкмы, кем белгән. Форсаттан файдаланып без дә чабата үрүнең нечкәлекләре белән кызыксындык. Тут әйбәттә, Ныкыты бату кулыңнан чыккана бит. Менә. Менә шулай эшләр, менә. Менә. Заманында балта остасы да, итекче дә булган, кәрҗин, читән үргән, өйдәге малларны да үзе караган. Хәзер ял итсә дә була бит инде. Әгәр сораучы булса, 2 көндә 3 пар чабата үреп бирәм әле ди Нәгыйм абый. Әле шул чабатадан аерылган юк иде. Менә инде ташлармын дигән иде. Менә скиясе булгач, юкап кайтырга куштым дагы. Ни? Алар хайран күбрәк кайткан, менә ясап бетергә туры килә инде аларны. Бер киемлек кенә түгел бит. Әзрәк бар тагы. Ясамыйдыр, гәҗит укыйм. Укымаган гәҗит калмагандыр инде, китап. Китап укыйм, телевизор карыйм. Без сөйләшеп утырган арада бер пар чабатаны үреп бетерә язды оста. Әзер аяк киемен киеп тә карыйсы килә бит. Безнең буын чабата күргәнмени? Журналистки белән киясеңме? Аяк тирләп яным белән. Хәзер мондый аяк киемен экологик чиста материалдан тиярләр иде мөгаен. Шулай да ил агасыннан озак яшәүнең сире нидә икәнен сорамый булдыра алмадык. Uzun ömrünü bilmem menen sırrın. Menen нәрсә дип әйтим. Урманда файда иткән, урманны яраттым мин. Нәрсә? Кыш көне дә тик урманда булдым мин. Нарат шышкысы җидем. Тал кайрыклары җыядыр. Белмим миндән барсында, эшләгән кеше үлми дип беләм мин. Әлбәттә, адәм баласына гел хәрәкәтләнү кирәк. Юкка гына хәрәкәттә бәрәкәт димәгән инде безнең халык. Бүген изге Рамазан аена кирдек. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Ходай үзе сабырлык, түземлекләрен бирсен. Туган җир тапшыруының чираттагысын киләсе җомга 18 сәгатьтә карарга онытмагыз. Сездән теләк тәкъдимнәр көтеп калабыз. Исәнлектә күрешик.